Халық ишигіңні ашса, сен yüzіңні ашты бұрынғы татар халық мақалеп. Сәлем достар, ТМТV телеканалында тәмлі күрәш тапшыруға қонақтарыбыз келді. Демәк, біз тапшыруымызны башлайбыз. Инде қонақтарыбыз деген нәрселерді бик яхшы беләсез. Әлбәттә инде эстрадабызның йолдызлары, һәр даим ТМТV телеканалына арылган җырларын, клипларын күзәтеп барасыз. Инде безнең тәмле күрәшебездә дә аларның килүе беренче түгел, ләкин менә кайсы бирләре аларның менә шундый статуста дип әйтик, әле беренче тапкыр. Сез рөхсәт итсәгез инде без әлбәттә башларбыз. Әлбәттә рөхсәт. Димәк, эстрадабызның асыл җегетләренең берсе булган, әле менә күптән түгелне Татарстанның халык артисты исеменә лаек булган Илсов, сәлам, котлыйм җәмә, котлыйбыз безнең коллектив белән безнең менә иҗади төркем сиңа эшкерсез изге теләкләрне юллый. Амин. Уңышлар китерсен сиңа, һәм инде әлбәттә гаилә бәхете теләп калабыз. Амин, бик зур рәхмәт. Яме. Һәм минем уң ягымда синең бүгенге көндәшең карап тормас, халык артисты мана бәлкем җиңеп атырга да мөмкин. Шулай аш су өлкәсендә бик оста булган, шулай ук матур җырлар башкаручы популяр җырчыбыз Гөлназ Сираева. Кулчабыз. Гөлназ, сәлам. Сәлам була. Бик авырга туры килер инде сиңа бүген. Белмим, инде җиңәргә микән, җиңмәскә микән бу Торам инде монда. Син куркасың. Бераз. Нәрсәдә? Йөзенә чыкмаган. Күрсәтмим мин. Курыкканым. Менә бүген бүләгендә алып килгәнсездер әле башта. Бүләген сорап алдым. Әйдә, чыгар. Бүләгеңне. О. Традицион бүләгендә монсы. Бездә алар 15-нче менә монсы. Бәхет тукталышы дигән Үзем чыгарган диск деген. Җырларында үзең җырлагансыңдыр әле. Җырлары да үземнеке. Үзеңнекеме? Менә монсы бик мөһим. Ярар. Булат. Кайсы? Илфак Шигапов. Бу минем туган авылыма тарихына багышланган китап. Күптән түгел дөнья күрде аны. Ул безнең егетләр кеше белән чыгарылды. Бик кызыклы. Бәлки берәр кешедә булса, кемдә булса кызыксыныр. Бәлкем укырлар. Илсаф туды икән. Син үзең укыдыңмы аны? Нинди типтән? Мин укыдым. Мин актив катнаштым аны чыгару эшендә. Бик зур хезмәт. Менә шушы минем өчен кадерле булган китап бу. Шуны бүләк итеп алып килдем. Рәхмәт. Яңа фәкерле. Борынгы яңа кәкре. Авыл тарихы. Укырлар моны кызларга биреп. Бәлки кайчанда булса, кемдә булса, кызыксыныр. Я, Гөлназ. Так, минем күчтәнәшләрем. Ничә сумка тияп килдең? Сумкалар түгел инде. Монысы татарларның гадәти күчтәнәше. Шын татарча язган. Вета тия дигән. Шын татарча Вета тия. Менә татар телендә ул. Мишель әйткән сей. Юк, вета тия. Хәзер. Менә шундый веер алып килдем мин сезгә. Веер. Бу татар бакчаларында үскән. Бу специялар. Специялар турында мин айрым сөйләп китсәм дә була. Тәмләткеч ул приправа буладыр. Бу специя. Менә аның ничек микән аның татарча тәрҗемәсе белмим. Аның айырмасы бар, һәм мин аны сезгә аңлатырмын. Орех, имбирь, карри, кардамон, кумин, куркума, острый перец, острый бурыч, корица. Барсы да кога. Кайсы компания белән договор төзедек монда? Я күпме түләделәр моның өчен? Реклама. Анысы сер булып кала. Мен бу кага башланган компания күпме түләде сиңа? Инстаграмда пост өлөр өчен, әйме? Юк, монда тапшыруга чыгарыр өчен. Менә шундый бик күп тәмләткечләр китергән безгә язулар күрмәсен тизәсәткән. Реклама була алайса дип. Вакытыбыз булса, мин һәрберсе турында сөйләп тә китәм. Әлегә кирәк түгел. Бәлки кирәк. Тапшырсын. Сөйләрсең. Бик кызык әле бүген сезнең белән бик күңелле. Яхшы әйдәгез тапшыруыбызны башлыйк. Бүләкләрегез өчен зур рәхмәт. Тапшыруыбызны башлыйк. Бүген сезгә пешерер өчен без гарбуша балыгы тотып кайттык үзебезнең Казан суда. Гарбушаның татарча тәрҗемәсе бик кызык. Кәкре шалгы. Кәкре шалгыдан. Беренче тапкыр ишетәм мин кәкре шалгы. Менә шул гарбуша балыгы. Яра үзегезгә. Нигә шалгы икән инде ул? Шалгы формасында бит. Не шалгы бит туры була алмый беренче. Инде. Шалгы күргән бармы авылларда?
Бар инде, хәтта чабып та караган бар әле. Представляешь? Ол кызы бит. Почти. Шулаймы? Почти. Я, қойсыңыз нәрсе әзірлейдіңіз башта. Айтып өзіңіз қысқаша ғана. Ең бірінші шушы балықны бірәр нәрсе эшләргә иде инде. Ол нәрсе эшлейсің, әйдә бір нәрсе. Мин ойладым, моны күргәч, менә балыкчылар ризыгыдыр инде бу күбрәк миңа моны үземнең дусларым. Камәлле тагын. Уха түгел. Испитуха. Тагын уха килеп чыкмаса инде. Уха килеп чыкмаса, сен қысқаша балығын турыйсың да. Балыкны турыйм, Бәрәңге. кат бәрәңге, суган, катлы слой булып аларны. Помидор саласыңмы? Помидор, әлбәттә, бырыч. Менә қара, кишер суын күп салмасаң, уха булмый, җәме? Ухада бит әле бұрышта юк. Ярар. Юк, гомумән уха түгел шундай- бу. Бу катлы балык дип атадык без аны. Миңа Катлы балык. үземнең дусларым Мәскәү татарлары. Үйрәткәннәр еме качандар? Ашатканнары. Күрсәт ашатканнар иде бер. Яхшы. Ашатканнар, бик тәмле пешергәннәр иде. Миннән алай ук килеп чыгармы белмим. Карабыз, вакыт бар. Ниндирәк салат әзерлисең? Салат поле чудес нәрсә? Мөгъҗизалар. Мөгъҗизалар кыры. Менә бөтен нәрсәне шунда турап куясың да инде. Балыктан калган. Балык белән кәчтүргә кермәгән башка ризыкларны барысын шунда. Башта Аңладым, яра кирәк түгел, аңлатып торма. ярар. Бу тесендә салат килеп чыга. Азапланма аңлатып. Егетләр, уха дигәндә мин сезгә бер загадка бирәсем килә. Әйдәле. Уха белән балык ашы нәрсә белән аерыла? Сиңа да бу? Уха белән Балык ашы. Әйе. Нәрсә белән? Кайсысы була балык ашы, кайсысы була уха? Балык ашында балык була, ухада балыкны айырмалар ди. Менә сез уйлагыз. Балык ашында сөт буладыр. Юк. Ха? Юк. Юкмы? Юк. Балык ашы нидер ул? Монда телем ухада. Балык ашында ни? Юк. Я инде Юк. бер сүз инде. Балык ашы. Юк. Юк. Уха дип әйтмәдең Юк, тукарса. изначально менә Әйдә, аның әйтте, алайса аермасы. тизгенә. Ярый, мин әзерлим. Бу гарбушаны фольгада пешерәбез. Ярар. Духовкада фольгада. Салат минем иң яраткан шундый бер Чистартырга, тонырга. үләнем бар. Ул рукколы дип атала. Ага. Аны бөтен кеше дә ярата бетерми, мин яратам. Ну, ясагач салатын коеп карарсың, бәлки син. Бу ни яшелчәләр белән? Әйе, монда булачак редис, булачак монда тагын куялы безнең помидоры, черри, Зур помидорлар да бар кирәк булса ди. бераз соус. Яхшы, уңышлар. Уңышлар сезгә әлегә эшегездә тапшыру ахырында антлагыз. Белгеч килеп, сезнең ризыкларыгызны куап карап, үзенең бәясен дә билгес әйтеп, исегә билге дә куеп, урынын да билгеләр әле. Сөйләштекме? Шуңа тырышып, Сөйләштек. әзерләргә тырышыгыз. Без тәмле керәшебезне башлыйбыз. Янда карап торып эш бармы диге, син балыкка карыйсың, балык сиңа карап тора. Әйе шул. Кирәк, кәчтүр кирәк микән? Кәчтүргә. Кәчтүр алыйк әле. Әстерәүл кирәк Билас, була. монда ярдәм итермен дигән бераз. Казан дип Ярар, әйтсәк тә ярар. инде моны казан. Кичкенә. Казан, менә шундый зур казан. Шуен. Шуен. Суган турап саласыңмы? Әлбәттә. Балыгын Башта мы? балыгын, Турап куй әле, эше бетә дәрсен. балыгын туран дигән. Я. Сине тамыр каткытыбыз дип әйтәм. Ниндилек хисләр кичерәсез? Ну, хисләр шатлыклы инде, әлбәттә, шушындый зур Ким исем. әйтте беренче булып, килеп әйтте. Бия әйдә. Хат бар сиңа президенттан дип. Әйе, иң беренче шуннан Шалтыраттылармы? шалтыратып әйттеләр. İşte. Шуңа Югарысланда концерт иде, шуңа. Кайда тотып алды сине бу ямалып? Кайда Югарысланда идең? үземнең сольный концертым белән иде. Бу үткән җомга көндә концерт башланырга 5 минут кала, шундый хәбәр иреште. Әлбәттә инде. Тавышым бетте, утырдым. Юсәргә белмим ди. Юк, алай булмады. Еларга тотындым. Күздән яшьләр чыкмады. Ләкин барыбер зур шатлык. Шунда бәйрәмсендә концерт үтте. Тамашачы да күтәреп алды. Аннан соң инде котлаулар ява башлады. Гомумән 1-2 көн шулай канатланып йөрисен инде. Бер-ике генә көн булдымы ни? Канатланып җирләр. Но аннан соң җиргәчә кирәк бит инде тынычланып. Барыбер дә эшләргә. Ярар. Булай сөйләп кенә торсам, Әлеге бу балыкны концертта әйтәм, менә сезгә атказанган артистка килгән. Хәзер инде
халық артисті шығыш жасайшақ деп еттіңіз. Әйе, дәрес шулай. Мен нинди дәрәҗәле бу? Мен көндәшем халык артисты. Шулай булды. Нас. Әйтмәсәң дә. Яғни, тағы нинди яңалыклар бар, ниндирәк планнар, ижади планнар, нәрсә белән гөрләп йөрисез, нәрсә белән янып көйеп йөрисез, Гөлназ, син Минме? кайларда ниләр майтарасың дигән кебек. Әйе. Ижадта. Нинди клиплар, нинди җырлар, нинди Клип тематика. төшердем бит әле. Дәвәтиләр, дәвәтиләр, әниләр. Юк әле, сеңел. юк. Апа, Ул абый. темадан бераз туктап торган идем бит. Ирем. Ну мин аны дәвам итәчәкмен яз көне тагын. Ул теманы шуңа теге бераз пауза ясап алган идем, мәхәббәт турында, SMS турында җырлап. Әйе шул. Хәзер ММС булачак, әйсә Instagram дигән яңа җыр яздырдык. Мин кире кайтам үземнең тема, Алла бирсә, яз көне яңа җыр әзерлим. Менә ниһаять SMS җырына клип төшердем. Инде мин аңа җәй көне төшермәкче, беренче попыткам булды җәй көне төшергән. Барып чыкмады, сценарий шамады да, һаман теге сөйләшә алмадык. Аннары көз көне төшергә маташтым. Тагын нәрсәләрне килеп чыкмады. Менә кыш көне ниһаять бик җайлы гына, бик уңайлы гына килеп чыкты. Бузлар шул. Әлбәттә ул клипне күргәнебез бар, син дә күргәнегез бардыр дип уйлап ышанып Топ калабыз. клипта әле тамашачыларга тавыш та бирә алалар. Әйе, 01112 номерынан Гөлназ Номерлары алай түгел. Җибәрегез сырлап. Я. Һәм менә мәхәббәт тематикасы. Анда бит әле синең рольда кем? Минем Әйтинде мин беләм кем икәнен. соңгы бер эш клипының төп герое һәрвакытта да ул бер үк кеше. Ул минем спонсорым. Ул минем терәгем. Ул минем тормыш иптәшем. Ул хәләл җифетем әйе. Алмаз. Ул инде хәзер бик остарып бетте, үзенә дә бик ошый, ул клипларда төшү. Инде бу җире башлады. Әйе, инде хәзер. Гөлназ, Заклама җырлый башлый. Юк, җырламас инде ул. бер дуэттан башлап. Шуннан чыга. Башта шул ирләр хатыннар белән дуэт башкара ди бит. Әйе, нигә соң монда ирләр хатыннар төшәләр бит клипта? Нигә әле миңа төшермәскә үземнең иремне клипта? Дөрес. Бәлкем җырлатыргадыр да, белмим. Кем белгән. Мин күреп торам, сез сөйләгәндә эшләмисез икән, әйме? Әйе шо. Безгә Узгарында килгән бер театраль тәнкыйтьчесе. Ул шуңа да күп сөйли һәм шуңа да күп эшләде, беләсез? Шулаймы? Әйдәгез. Тизрәк кылынырга тырышабыз. Синең клиплар, җырлар. Җырлар менә яңа альбом язып бетердем. Син сөюгә ныкта куйма дигән. Җыр исеме белән аталачак. SMS-лар турында түгел инде. SMS юк, SMS-лар турында түгел. Ну, хәзер SMS-сыз булмый инде. WhatsApp дигән берәрсе телефон белән сөйләшәдер. Шуңа күрә берәр җырына төшерәсезме? әйе менә шул җырга Салыйкмы май? бераз гына җибәр. Кирәкмәс тә, аны үз сугында пешетергән ризык инде. Май бытканыбызмы ди? Әйе. Шуңа күрә менә сценарийлар хәзер язылып бетте инде. Әйеме. Төшерә башлыйбыз да тиздән дөнья күрер дип Күрәчәк алырбыз. Яхшы, күпләр инде яз аена кергәч, әлеге зур ташламалар белән дип кадәр биләр юлламалар алалар, кадәр ял итәргә хәзер инде теге ил ачылдымы, ачылды дип. Әле җәйгә планнарыгыз бармы соң? Менә җәйгә. Аңлашылды инде, кыш узып китте, хәзер язның уртасы. Әлегә Бирә кая әле планлаштырасызмы? яллар күренми әле, дөресен әйткәндә. Эшләргә әле. Җәй буе эшләнелер инде ул. Эш вакыты бит безнең концертлар вакыты. Син нәрсә, нигә шулпа зирәнсең монда? Бу шулпа түгел, бу маринад. Менә бит күп. Хәзер бу гарбушаны без шунда тутып алабыз бер 20 минут. Моның бурычлары, тозлары, лимон соклары сеңсен өчен. Һәм безнең гарбушыбыз сусыл булсын өчен, сочный. Монда нәрсә салдың син? Кара борыч, Йо. Шулпа. зәйтүн мае. Зәйтүн мае. Гарбуша ул бик тәмле балык, ләкин аның бер теге кимчелеге бар дип әйтмәсәң, ул корырак. Шуңа күрә бераз май. Яны, менә бит эш бара. Әкренләп барабыз. Бара безнең әкренләп барабыз. Балыкны Ташлай туралды, кемнәр күрмәде? куйдык, суганны куйдык, хәзер бәрәңге. Менә үзен тынычландырып куйдык. Әйе. Галочкалар куеп. Хәзер Син түгел. нәрсә куйдың? Айда синең бәрәңге заты инде бәрәңге. Мин бәрәңгене менә бүлгәләдем шунда. Маринад. 5-6 балык маринадта. Бәрәңгене. Көтә үзенең чиратын. Андырына вакыты. Булгандыр Чыгабыз инде. да. Хәзер без аны фольгага төреп, духовкага атып куясына калды. Анасы мисия тәкъдим итәм. Моны син май белән тыз белән булган. Әйе, шулай иттерәм, нәкъ шулай иттермәкче, менә савыт таба алмыйм. Авытлары бездә күп. Менә шунда булгатсам жарый. Рәхмәт.
Qara, sen bit bolon nindi kastryullar pişe bilasizmi? Ko'kmara kastryulunda, Ko'kmara Saudiya markasi. Ko'kmara Metal Savod zavodidan mana chiqqan haligi tabalar. Albatta, bo'ladi, albatta. Bizga kastryul qozon. Shunga ta'mli bo'ladi endi uni. Albatta. Hali tabalari bor. Deb ishonib qolam. Menda ashana. Zo'r ümitlar bog'layb. Ko'kmara Saudiya markasi vaqt bilan sinalgan savod sabab Germaniya texnologiyasi bo'yicha o'zimizda Rossiyada yetishtiriladi. O'ng'aylik uchun haligi zamoncha shap savod sabalarni siz internet kibit ashada olirga mumkinsiz. Demak, topshirig'imizning general sponsori Ko'kmara Metal Savod zavodina zo'r rahmatlarni bildirib Pishiruvni davom etamiz. Ya. Bulay Anlayım indi, yeş pişirge turu kelmeydi sana. Yo'q show bo'ladi. Mana qo'ldan da ko'rinadi endi. Berengine turav usullari bo'yicha mana tegizligi bo'yicha men bir qarayim. Qo'llar bitnesi bir tirde bular atish bo'lgandir endi, bag'ayin. Ну yarar, простите. Men narsaga aytam, biroz beylangan bo'laman endi. Asıl ultiga estetik yoqdan amator uchun, osh qozoni uchun baribir. Sening bulay turalganmi, qiymati pishibgina chiqsin. Hozir bizning pomidor. Buni orttiraymi hali kishin biroz anajami? Biroz yarar. Ishi ortsin. Chunki pomidor hamon sopda berashak, sen bunday suvga solmoqchi bo'lsan, to'g'rimisan? Birozgina suv istisi bo'ladi. Apelsin solasizmi? Apelsin yo'q. Bizga apelsin da bor ekan. Pomidorlar ko'proq kerak bo'ladi. Qo'yib Gülnaz neydi biliriz, o birisi tutuklanu bo'yicha dissertatsiya yozgan kishi. Shulaymi? Shulay. Bu yilgi yoz oyында necha to'planirga kerak. Kishilar vitamin bitadilar. 1-2 oltin kengashini aytib qo'yindi bizning televizion tomoshabinlarimizga. Narsa deb aytayim? Rahmat shab aytding. Berengini bilasizmi? Аны bilgüçler kengash etalar yangi yilga xatli osharga. Yangi yildan so'ng aning nindidir berengisiz foydali moddalari bita ham berengi nindidir. Ну, тек oshqozonni tutira endi u. Lekin endi aning foydali vitaminlari qolmay. Oshimiz endi, oshimiz. Havo oshadimmi? Ayy, oshqozonni to'la, lekin endi nindidir moddalar, vitaminlar yo'q endi, qolmay. Ayy, shunga berengiga yangi yilga xatli ko'paytirib osharga da yangi yildan bo'lgan beranglaringizni chiqarib atasiz. Ko'chamiz anda kirpalarga ris, qora buday, chiviy bitqasi, shunday bir yaxshi kirpalar bor, makaron degan. Vitaminni bek aybat saqlay turgan. Nega yashilcha bor? Yashilcha tugul. Ul shiklavuk. Mana shiklavukda. Qaysisi? Ana shiklavuk. Butun shiklavukda. Mana anda vitamin bek yaxshi saqlanadi. Hozir aminokislota g'ana anda. Yo'q, anda vitaminlar bek yaxshi saqlanadi. Shunga ko'ra yangi yildan so'ng shiklavuk osharga qo'shalar. Mana anda ul bitmay berangda kibik. Mana bir qopshiq shiklavuk olib qaytasiz. O'rmon shiklavugi. Oqshangiz yetdi. O'rmon shiklavugi yerga kerak. Ayy. Ishab yotdingiz. Kuz kunlarida. Avgust oxirida. Yaxshi, sen balon bir folgatsiyasi borsinmi? Mana qarayman hali. Ayda olay bo'lsa bizga. 2 ga tizar. Sog'lik vaqtimiz bizning vaqtimiz. Do'stlar, haligi motor osh bo'lmasi bilan bizni Center Mebel ekibeti ta'min etdi. Sifatli mebelning butun assortimentida qulay bayaga jurnalistlar o'rami 56-yurtda o'rnashgan Center Mebel ekibetinda. Ham haligi motor ishlanmalar, mana bu vstavishkalar deb aytamiz biz. Pomidorlar, xiyarlar, yumurqa, mana sen aytgan shiklavuklar. Motor bita apetitni uyatib turadi. Ularni esa Indigo kompaniyasi kelib o'rnashtirdi. Indigo kompaniyasi original fartuqlar ham ilma taxtalar yasaydi. Osh bo'lmasini har vaqt kirasi kelib tursin uchun Indigo kompaniyasini murojaat etingiz. Ya, bizning ishning endi yoritisindan ko'pragi hatto bitti deyarlik. Shunga biz siz bilan hozir tamlik kirashda reklama qaraymiz. Reklamadan so'ng pishiruvimizni davom etamiz. Tovuqni vaqtini turib mayonez bilan zapravka etib qo'ydim. Hozir endi menga Mayonez. O'shagan bilmay To'ragan bilan. Tamlik kirish tarixida birinchi taqdir bilan shu ayttirib maqolani shalt aytdilar deb berdilar. Ilsof, siz Sen xalq artisti bit. Shin tatar xalq oshi rukkala. Do'stlar, TMTV telekanalida tamlik kurashimiz davom etadi. Endi jing sizg'anib, kimdir sizg'anmishag'ana. Pishirasi birlarini pishira ham Gulnaz Sirayeva bugun Ilsofga qarshi baliq hazırlamoqchi bo'ladi. Sabit. O'z sharatimda Ilsofda balig'ini hazır. Agar sen baliqqa pishgancha biz Gulnazni qana pishigani. Bunda bizning marinadda bo'lgan baliq, so'g'on bilan Sir üstüne o'p soldik shay. O'p soldik. Biz buni duxovkaga uzatamiz.
Şey 20 minutda pişirer mi bu? 25-30. Hatta. İyi. Һәм бәрәңгебез инде бу теге Макдональдста картошка по-деревенски кебегрәк бәрәңге килеп чыгарга тиеш. Авылча бәрәңге. Бәрәңге кабартмалары кебек. Бик тәмле булыр дип ышанып калыйк. Син салатка керешәсең. Арада, мин салат ясыйм хәзер. Рукколадан. Сез клубтан бу вакытта бик зур эшләр башкарып Катлы балыгым әзер булу дәрәҗәсенә җитеп килә. Bütün нәрсәләрен суалып, катлам ясап, суган, балык, помидор, бәрәңге. Иң мөһиме борыч, татлы борыч. Татлы борыч 5 слой булдымы монда? Алтын слойлар. Амының мәсәлән борычы пешергә тиештер бит, йомшак булып. Пешергә тиештер. Кетер ашыга тиештер. Шулай дип ышанып калабыз. Димәк, борыч әгәр дә пешеп чыкса, калганы пешкән инде аны. Менә аннан соң мен салатка керештем. Күреп торам, бик оста әзерләгәнсең әле син моны. Бу чыннан да теге поле чудеска шаптыра әле үземдә. Шаккатам дигән. Шаккатам. Мөгъҗизалар кыры. Талантыма ди. Тавыкны вак кына турап майонез белән заправить итеп куйдым. Хәзер инде моңа Майонез. Майонез сезнең кызлар куркырга тиеш инде. Куркалар да. Иректә Гөлназ. Иң куркыныч сүз ул. Нәрсә эшләргә майонез урына? Сметана. Сметана салып, ул үзе генә. Тәмләткечләр салам мин сметанага. Ниндидер анда борыч, менә шул ук кардамоннар, куркумалар. Майонез тәменә киләме? Алай ук булмаса да инде, шуңа якынрак. Конечно. Монда без хәзер булат. Менә бу салатның башка ингредиентларын тизеп чыгабыз. Тизеп чыгасың да. Корейча, кишер, фасоль, помидор кирәк була. Менә бу салатны вак кына турап. Катлам тисәсеңме барысында? Юк, катлам түгел. Менә пишмаклап чит куеп чыгабыз да, аннан соң ахырдан Булгатабыз барыбер. Барыбер булгатабыз. Бөтен салаттагы кебек. Нигә катламаны тизеп чыкмыйсың алай? Булгатарда җайлар аклары. Барыбер шуннан китеп булмый. Үзең беләсең мине ирек. Булгатып ашыйбыз инде. Яхшы. Мин сезгә әзерләп куйдым табышмаклар, мәкалләр. Мин сезгә хәзер теге чиратлашып берәр табышмак, берәр мәкаль бирәм. Дөресрәге мәкаләнең яртысын әйтәм, авыл яртысын сез тәмамларга тиеш. Шулай менә. Әзерме? Аяк басыгыздан башлыйк. Шундый сынавыбыз да бар безнең, шундый көрәшебез дә бар. Гөлназдан башлыйк инде, диме? Чыгар вакыт синнән башлап. Давай. Димәк, мине ялгызымны ашамыйлар, ләкин миннән башка татар тора алмый ди. Туз микән әллә? Юк, менә ялгызын гына ашамыйлар. Бер татар ашы да узмый аннан башка. Ялгызын гына? Юк, ялгызым менә. Булды да ул менә. Чикәйтек инде. Шикелеш ашамыйлар булырмы инде шунда. Бәрәңге. Тагын нәрсә татар ашы? Бәрәңге дә ит инде. Тагын. Ит бәрәңге, камыр. Шәкшәк. Суган. Суган. Иң мөһиме әйтмисең татар ашында килгәч, нәрсә чыгаралар? Токмаш. Камыр дидем бит. Ни кая камыр, туктале, камыр. Камыр гына түгел, токмаш кирәк. Токмаш сүзе. Камыр ашы. И ишендә базым бар. Баз ишендә бузым бар дигән. Буз бар, бузым дип сөйләдек матагай. Буз бар. Кирәдем сыялмыйм, бузларында шуалмыйм менә. Холодильник нәрсә булсын? Халык артисты. Бик җайлы. Холодильник түгел, суыткыч. Яшел. Татарча. Дөрес. Ничә суыткыч бар игездә? Берәү генә. Бер магазин. Әле бер морозильник тамы. 2 суыткыч була. Авылда кайтасызмы иттеге бот? Мин авылдан алам, аха. Сатып алам. Сатып тор инде. Бирәгәле бушка алып китәлең. Юк, авыл кешесе үстерсен, понимаешь, мондай. Юк, бит син шулай карап торасың, как будто мин бушка алып китәм аны. Авыл халкына. Юк, күзләре шулай әйтеп тора. Авылдан халал продукцияны алырга тырышам мин. Итне бигрәк тә. Тавык. Тавыклар. Тавыклар күп китер булмый ки битән аны. Тавыклар инде әни хәзер бик тирлек тотмый. Үзе генә тора. Аллаһка шөкер исән суганы. Ләкин зур тирлекләр юк инде. Тавык зур тирлек. Тавыклар йомыркасы бар, Йомыркасы бар. Йомыркасы килеп торса, атна сайын бер шәп. Ишлистә. Йомыркасы килеп тора. Бер атнага.
Я әйдәгез мәкаләләргә хәзер кичек. Ашаган белми. Тураган белә. Молодец. Тәмле креш тарихында беренче тапкыр менә шулай кирип мәкаләне шалт әйттеләр дә бирделәр. Илсаф, Сен халык артисты бит. Эчкен уже, эчкен була. Эчкен инде, эчкен. Сиңа шулай ук бик авыр түгел. Тавышлы табыннан. Тавышлы табында нәрсә булырга мөмкин? Кем каша? Ашар ди. Кем кашар микән аны? Тавышлы табыннан. Хатын кашамы, ир кашамы? Кайнана кашамы? Алары да булырга мөмкин. Бабай кашамы? Бәрәкәт каша. Бәрәкәт каша. Так. Ким? Кем нәрсә ярар? Ул нәрсә булырга мөмкин? Нәрсә дә Әтиге бар? менә канатларын килеп серпеп китә торган. Бәхет кошы. Фәрештә. Фәрештә? Молодец. Вот, халык артисты, халык артисты. Молодец, прям. Син бүген әйтәр бит ошо в ударе дип. Барысы Монда да мин бар. сөйләшкәндә эшли алмыйм. Ни эшлимсең була? Әйдә эшлә. Я дәшмичә генә Мин менә һаман эшлим дә эшлим. Гөлназ бик уңган булып чыкты. Көтмәгән идем мин. Әйдәгез. Фәрештәләрне Җырлавы кашап сәхнәдә иҗаты миңа бик ошый иде. Җырлау Булай дигәннән. уңган хуҗабикә икән белмәгән идем. Клана әнә бит. Хәтта ничек иттереп руккалы салат яфракларын минде ул нәрсә. Ничек иттереп. Шын татар Жыртып куйдымы, халык жыртып куйдымы? ашы руккала. Киләсе белән ишәптер бүген. Юганы Син бер şeyсендер дип уйладым шуны салатны. үзем бик ышанып бетмим әле моңа. Белеп эшлим дип. Ярар. Әйдә гына сөйләшик әле без син белән 15 апрель турында, менә 15 апрель TMTV премиясе тапшыру тантанасы. Быелны бит TMTV телеканалына 5 яшь җәмәгать. 5 яшь юбилей беренче шундый. Шун юбилей дип әйтергә кирәк. Һәм инде әлеге премьера тапшыру тантанасы икенче тапкыр син узган елда әлеге Катнашмаган идем. номинатлар рәтендә бар иде. Бар идем. Әйе, быелда. Быел да бар мин номинантлар. Инде алайса бәлкем сине күрербез дип ышанып калабыз. Мин бик өметләнәм. Һәм бик шат булыр идем анда катнашырсам. Әлбәттә үзеңнән бәллүр сынны алырга инде Әйе, яхшысы. алтын барслар Я янында. узган ел карадыңмы син аны? Карадым. Ул бик матур, бик күркәм. Беләсеңме, минем анда яраткан номер да бар әле. Ул Лесәнгим Иваның номеры. Сез анда люстраларга ата бик матур номер күрсәттегез. Сугышкан иде катын Әйе, белән. әйе. Шулай. Шундый бик Әйе. гадәти булмаган, Истә бик калырлык. кызык, истә калырлык, әйе. Аны аерым чыгарга кирәк әле. Так. Әйе. Интернетка. Ну, сен аңладыңмы тинемим сиңа? Моны нәрсәгә әйткәнемне, Минем бит Әгәр дә сценарий буенча туры килсә Гөлназ Сираева дип. Гөлназ Сираева түгел. Гөлназ Сираева дип җавап дөресрәк әйтеп, шул чакырып алам. Синеме? Әле бит бу Әйткәннәрне тапшыру сөйләп. нәтиҗәләре бар бит. Монсында аңлашылды бит бөтен нәрсәләр. Инде. Анда барса билгеле бит инде. Исәп. Я. Исәп. Менә эшлим, тырышам. Юк, күренә син тырышкан эштәге. Әйе. Гомумән менә кайдыр гастрольләргә җиргәндә кайдарак тукланырга тырышасыз. Ниндирәк белгән кафелар бармы, рестораннар? Үзегез бер алып барасызмы? Алып киткән бармы идән? Инде бит хатыны тавыклар кыздырып җибәрә. Идән дә алып киткән бар. Ләкин ул бит инде Закка җитми. атналар буена чыксаң закка җитми бит инде. Әйе. Шуңа күрә күбрәк хәзер белгән, кайчандыр кергән, ошаган менә туклану Танып бер кайдыр бушка ашатканнар бармы? ашаталар инде әлбәттә күп җирдә Мин беләм, Актаныш янында кайдыр бер Әйе, җирдә бар. Лукойл заправкасының кафесында ашаталар бушлай янда. Әйе. Менә шунда Бүтән була инде. артистларны да. Менә шунда Әйе, була. күреп танып алалар да. Бер 7-ми, 8-ми дигәндә шулай киреп. Бүтән группаны ашаталар. 15 кеше кергән иде. Ну сез күбрәк булган, конечно, аларга. Бер автобус кайтып барады. Без бик аптырадык андаймы? Беренче тапкыр шулай бушлай сезгә бүтән сөйләп. Хуҗалары шундый иманлы мәчеттә төзеп куйганнар. Буйлар бит инде. Шуңа күрә игътибарлы иманлы артист халкына шундый яхшылык, игътибарлы күрсәтәләр. Аллаһ Тәгалә үзе улуласын. Икенче туктаганда тагы ашатырсыз, яме? Салат, Бетәме син салатын? фасоль из сырына куябыз инде. Бетте шул гына. Да. Нәрсә белән? Заправка. Заправкасы бар бит инде, менә майонез белән заправка. Азрак апельсин Так. согыды. Апельсин согы да монда бит әле карайсың, салатны ис салат әзерләнә. Карап торышка бер ширем кебек кенә үзе. Үлән генә әйме, бит күп. Но бит ул витаминлы.
Vitaminli. Şirem kebek kine. Bulat özü bikteki maktava sözlerine Мен bik kullanma. Сенікілер шуны кебек. Аның комплиментлары шулай гына. Бара, сен ТМТ-де пример тапшыру тандасын қарағансыңдар бит. Koradım. Нен директ. Миңа бик ошады. Әлегә катнашырга туры килмәде, конечно. Belki алдағы Belki. yıllarda, belki. Бәлкім быйыл да әле булыр. Belki bu yıl da bulur әле. Әлбәттә вакыты бар. Vakıtı var, lakin Бер атнада ниләр булмас. Lakin elbette zor festivalinde zor konkurs diye aytayım. Yaşlar için bir gerekli stimul. Anda katnaşu. Hem anda jingen kişiye barbar nindiler. İjatka karata zor tergeç bire. Tergeç, beye. Şu an göre bir gerekli festival. Hem faydalı diye olayım. Сізді достар келіңіз, яғни 15 апрель күні пирамида күмәлі өздігіне. Кетіп қалабыз барыңыздан. Кімдер келе алмай әлбәттә инде телеэкраннардан күзәтерләр, ләкин келіп бір күрсәң, бөтенләй икенче инде менә. Булат, Әу. минем эшем бетте кебек. Бәрәңге, балык, духовкада әзерләнә, салат әзер. Карый әле. Шәмекин карыйгы. Шикәнгә охшап тора инде болай үзе. Беләсеңме, тагын бер нәрсә эшләп карыйсы килә минем. Әйдә. Менә теге гашыйклар көне алдыннан бер төрле видеолар җибәргәннәр бит. Әллә нинди продуктлардан анда йөрәкләр ясап. Мен келді олай. Мен Әйе. өзі ясап қарағаным үйде. Менә мин дә ясап карадым аның Клипсик синең? әйе, җиләк җимешләре белән. Менә шуның клипсик бар. сосискалысын ясыйга әле дә хәер. Юкмы сосиска? Бар безнең. Алай булай, Безнең холодильникта. соткышта. Нәрсә генә юк. Nerede yok gibi. Ит юк. Ит Май Эт юк. юк, юк. май юк, колбаса юк. Йомырка да юк ти. Әйе, менә сосиска кирәк һәм йомырка. Кәтмешә булар 4, 5, 6, монда 5. Җитәр я 5 булса да так табасы. Сон сырбыз табасы, күкмара табасы бик. Аны кызарга. Кызарак ярак. Әйе. А син күбрәк күп интернеттан карап пешерәсең рецептлар. Әзерлисең. Булгалый. Беләсеңме, мин ничектер күбрәк эчке сиземләү белән әзерлим. Ne şunu seybetin. Әлбәттә инде. Шулай эчке тыймлы Sonra neseler yazıyor. Менә шундый йөрәк килеп чык. Йөрәккә охшаган бераз. Şep. Ну, я ошаган бит. Шунда йомырка салып атып, тыш. Башта кыздырырга кирәк Мин бу ашый. якта. Я. Хәзер. Үзең китап язып карамыйсыңмы менә? Гөлназ Сираева рецептлары дип. Хәзер бит кемдер чыгара интернетта да шундай Инстаграмда да алып Әле бара. аңа барып җитмәдем мин. Битләрен, а? Инстаграмда алып барам, анда әзерләү турында түгел минем күпчелек. Анда нәрсә турында тегу шигу эшләре турындамы? Яисә вокал дәресләре. Барысы да бар. Мысында эшлик, мысында. Барысы да бар. Мысында эшлик. Монсында эшлибезме? Бераз май. Май. Әзгенә. Әз. Бераз гына кирәк. Исәп синең хәлләрең ничек? Minim haller aybet bulat. Nazir. Salat da hazır bulup bitti. Bunun О, әйбәт була бу. ise aybet çıkar. Aybet. Temli bular o şahan. Мин дә шулай белим. Я, кызлар диета дия син үзең. Буман. Диета ганчы. Yok diyet nerse икәнен белмим мин. Ну андай барбысың үзең? Бар бу тәртип бар дип нидер. Ипи ашамыйм дигән. Yok bir nerse de yok. Баллы ризыклар ашамыйм дигән. Ну, big ballar ezek big yaratı bitirmeyim. Gomen bütün dersini aşayım. Ну, çama bile diye ettiğim indi. Ki başamaz katırışan. Шама дигән нәрсә аңлыйсың диләр. Bütün sekreti şundağına. Шамада гына. Яхшы, син бит безнең хезмәт иттең диңгездә. Моряк. Iya. Главный корабельный старшина. Ничек була татарча? Белмим. Баш корабль. Корабельнең баш старшинасы. старшинасы белмим. Әйтә алмыйм, андагы туклану рационы җирдәге менә хезмәт җирдәге дип әйтәбез. Солдатлардан аерыламы гыннан диңгездәгеләрнеке? Гумен безне анда нинди тип блюда шул макароны по-флотски инде. Ул макарон пешерәләр. Ит белән мин, тушанка, тушанка. Ит белән пешерәләр, тушонка белән дә күбрәк шул. Ну, ашау ягайбәт иде бездә. Я шулай инде теге традиция турында барыбер сырым. Диңгез суы ишү турында. Морякка кабул итәр бит сезне? Әйе, баранды нәрсә. Иң беренче диңгезгә чыкканда, Әйе. менә плафонналар инде дә түшәмдән күбрәк тә плафоннар. Ну, ут янатырга. Мин уйлаган бу теге стерилизация узган плафоннар. Я тә плафонны алдылар. Алалар да диңгездән суны батырып алалар инде нидән. Ул күп мен шама белән ничә грамм? Мин хәзер уйлап торам аны 1 литр җитеп бетмидер ул. 0,7. Бер кеше эчмәй инде аны хәтлеме? Бу ничә кешегә? Бер кеше
Şunu içi bitirge tiyişsin. İçi bitirmezsen yamadan istiler. İçi bitirginçe kadar. Koy birler. No bizge nerse Eng endi. yaxshisi shu bitirga endi. İçi bitirge bir ko'taruvda içi bitirsang bir g'aybat. Alaysa içi bitirmicha to'xtasang yamadan istiler de yamadan ishiradi. Buning qopqashi bor Mana shunday ekan. narsa bor. Şimdi Nima men işi içi bitiramazman. qo'ydim. Narsa bizga Tatariston yigitlarini Bizga Qopqoq narsa turib endi olib bo'ladi. omalarına. Mishal yigitlarini. Biz bitindi çeşmeden Mana sıyır bunda- izinden su içip yergen İyi. malaylar. Da dersin, ul organizm tarafından nechik qabul etilasin? Nechik o'zlashtiriladi? Bilmiyorum bir davır bulmadı. Bu qiyar narsaga to'g'risan. Bu kıyar mında bir Qiyarda ciddi o'rtasida bitmegen bulgan ikelerli bulat. Unutkanman. Sileşe. qiyar demak. Yaxshi, Kıyarını biraz da mıyım tura da? bitirem de Şimdi- is salat ezer şunun bile. Birinchi, ikkinchi kun ajratlar va 5-chi rizqlarda endi hozir ham qabatdan bizning sponsorlarimiz turida silashib olaylik. Haligi motor ishlanmalarini o'sha yaltirab turuvchi, balqib turuvchi ishlanmalarni Indigo kompaniyasi kelib o'rnashtirdi. Indigo kompaniyasi original fartuqlar ham ilmiy to'xtalar yasaylar. Osh suv bo'lmasina har vaqt kirasiz kelib tursin uchun. Appetitingiz vaqtida kelsin uchun borchilsangiz Indigo kompaniyasiga murojaat etingiz. Haligi motor osh bo'lmasi bilan bizni Center Mebel ekibi ta'min etdi. Sifatli mebelning butun assortimenti da qulay behaga Jurnalistlar o'rama 56-yerda o'rnashgan Center Mebel ekibine murojaat etingiz do'stlar. Shunda borig'iz, mebelni shundan oling'iz. Ya bizning ishimiz tamom, sening soatni bug'atasi qoldi, bu rizq pishdi. Yumurtalar, sosiskalar da pishib chiqdi, salating bor hozir. Hamda do'stlar, 100% biz hozir degustatsiyaga kirishilgan. Demak, ta'mli kirishimizda reklama. Men oshirga yaratam, ta'mli oshirga berakda. Berakda o'zim ko'rib tursam narsalarni hozirlangani. Mu'jizalar shulmi endi u? Mu'jiza. Mıgıcızalar kırı. Ay, bu brendi İtalyan restoranına barsang bilasizmi, ko'pmi turashoq bu salat. Şaktı, şaktı. Ta'mli kirishimizning eng ta'mli mezgillari kelib jetdi. Ular bo'lsa degustatsiyasi vaqt. Ham bugun bosh degustator rolida Tatariston otqazaman degustatori Bulat Bayramov. Rahmat do'stlar. Men oshirga yaratam, ta'mli oshirga berakda o'zim ko'rib tursam narsalarni hozirlanganini ko'rmishi osho sayirrak. Ammo ko'rib turgach biz oldinda borasizlar. Shunga ko'ra Ersede, niş. Produserimiz bizimiz Gulnaz biz har vaqt bu yoqdan boshlaymiz degustatsiyani. Qo'shib kelmasangiz. Rahimetigiz bulat efendim. Salatingiz bek ko'rkam. Salat motor köründen o. Lekin hali bu olmagan emas. Ey bu Bulg'atira kerak mana. Bulgatıp Ya bu jiber. ishga bir necha menda bulg'atira qo'rqam hozir ani. Chiq qo'rqam endi. Qidir deb o'ylayman. Birinchasini olam. Mu'jizalar shulmi endi u? Mu'jiza. Mıgıcızalar kırı. Ay, Mu'jizalar mana hali bu. mu'jizalar. Bir mu'jizagina tugul. Ay. Hali mu'jizalar. Unda Basta- cheri pomidor da bor emas. Ana bitanda ko'pmi mu'jiza. Pasta tavuğu var tavuğu. Olur. Tırışıp bizim. Benim devani bu saydır ya bu salatga bir isim. Tak. Tavuğuna da çip jetdik. Mene. Barıсын bulg'atamiz. Mu'jizali ravishda. Hozir shuni bek yaxshilab bulg'atamiz-da. Hop, taqaribsiz. Qo'shiq bilan ko'proq kiradi. Bismillahirrahmanirrahim. Mu'jizalı. Mıgıcıza. Chunki bunda cheri pomidor da bor, tig'indi pomidor da bor. Aram qilmasdan deb solgan endi. İyi bitinesin. Bu tadım şundan. Demak, stolda narsa bo'lgan, butunlay bir shunda kirib ketdi bu endi. Bu salat var bu tavaş. Sınırdan bu tavaşısı bulgaçı. Eski ishlamni chinab, mana bir oldovsiz narsa anga shundan beradir. Men qolsa baribir tovuq o'zi ishini. Tavuktur. Eratqa tovuq bo'lsa, endi it bo'lsa dirsiraga. Asta bir kalsa asta tavuk buluğu mene. Aybat. Aybat. Bek yaxshi. Bularda borsa eskikish, bularni bulg'atib boshqa kerak emas. Bulg'atib bir soatda. Ham endi qo'ynar oshaydi, qo'ynar oshqa. Endi suv bilan solaylik. Biz bu isim qo'shdik hali. Kotlu balık. Qotli baliq debmi? O'tib turasizmi siz? Ayda. Pishmishagina. Solib ko'rsataylik xoliq qamay sho'ttirib. Pishganin. Bir ikki. Değerli bularmış adam. Endi shu deb ko'rib turam. Qo'shiqlar shu pasida Tuz bor. solgan edingizmi? Tutsaldı. Soldik. Mene ansı. Eybet sırav. Unutuла. Kim vakitte. Pasida bor birozgina. Ya. Pishgan ekan. İşte işlep pişmesin. Zagrak tutsan belki kübrek Bik temliga yashagan. kübrek tereyim.
Qaynar rızık yaratam. Ay, pomidorlar. Tak, pomidor pişken miken? Pomidor pişken mi değil mi? Barışa. Kızı. Boş sıkılıp gittim hala. Kızın işi Hazırda. kızı. Televizyon tamaşaçılar. Kızın senin bile saldık. Eybet eymi. Evet, kine mısın? İz gitkiş. Evet, doğru. Şuna tabii demler. Ben az nişik kine mine tırışmadım. Tırışıp qaradım. Birer kitik yağın tabırga. Tabalmadım indi mene. Beylenirlik orun yok mu? Ayıqaq tekşirip qarayıq әлі, бәлкім гүлназы қып тағы да тәмдер екен. Belki. Әлі мен şu anda ukırıp da sağ жіберген болсам яңа. Anlattım. Şunu şey mi? Şunu Yara. okurum. Рахимет. Biraz gına. Ай, мында да бит әбик тәмлі аппетитный көрінә. Илсaf. Salatны шунан алышык ма? Ая, шунан Ярый ма? Бұл руккалы салат, мұның енді бик көп соуслар бар. Ая. Неселер салдым. Мында редиска бар, мында помидоры черри бар, Бальзамический уксус. бальзамический уксус, соевый соус. Бу бренди итальян ресторанына барсаң, билесеңби, күпме турашак бу салат. Шакты. Бу. Бик тәмле. Соуслары да, уксустары да үз орнында. Так. Qaynar ризык. Бұл что, бір порциядыр енді? Ну, Аңлауымша. шебрек порция. Так. Бәрәңгіден башлайбыз. Бәрәңгі үшін айырым әлі бірер соус жасап болады бит. Ая, була. Бәрәңгісі бик оңған. Олша. Оңған пішікшілер болды. Мен міне шоп қарсы келіп, білесің мешеттер міне бұл. Мұнда бит мен бір балық деп тұрам. Yok. Мұны қамайт міне бірінші Ай, балық ай, екен, ай. қоясың алар. Так. 4 балық кисәген. Yok, iki. 2 mi önde? İki mi, üç mü? Şu ayırmasam jarım eкен. Білназ бірге түзді де аларыны. Так. Біле мұна бит мекті. Hem іші балық. Қариға әлі. Ішкен мекен действительно қатлы балық кебек. Башта балықны мына духовка атығыр алдынан. Маринадта тұтып алдық. Пішкен шол Илсaf. Pişmegen. Бик тәмле. Бик тәмле, мен қазір кетем. Тапшыру тамамланып, камераны суңғарын, анасын қабытан ашарға сінен ризықтарының. Бик тәмле болған. Һәм бонусын қатты мұнда сосиска, İçinde kızdırılgan yumurta. йомырқа бар айы. Міне шундай. Мен анысын қақып тұрмамын енді. Yok, енді анысы Көріп тұрам айы, енді. келіп шыққан, яқшы болған. Ертеңге Формасы бар. oşqa bara енді мындай. Әзірлеп қойсаңшы. Ая, шулай еттіріп. Матылышын әзірлесін. Бик тәмле, мен әйде ортаға басып силеймін деп арасын алайсам. Так, мына мұнда басып, билге шығарайым әлі сізге. Я, билге шығарам. Мында қазір теге барабан қағырға керек. Оркестрден. Фанфары. Демек, исәп былайрақ болды. 5-ке 5 билгесі білән. Икігізді жеңдегі, икігізді малатсы, икігізгері әфарин. Міне, бәйлерінді орын тапмадым. Икігізінде сенің де салаты да орында, тәмі де, тұзы да, балық та, бәрәңгі де, мұнда да міне тіл-тілштерлік түгіл. Ризықларыңыз бек ұшады, жеңілше бектес әзірлене тұрған заққа сузмадыңыз. Менден сізге респект. Бек зор рахмет. Рахмет. Әмейді біздің тапшырыбыздың генерал спонсоры болған Көкмара металл сауыт заводы Ашық акционерлер жамғиятынан әліге исіп табалар. Sizge тапшырдық. Biz джентльменler болып. Пішірәбіз енді, пішірәбіз. Бек зор рахмет. Бұл мәрмәр іслікті шундай инновацион табам. Бұл іслікті ризықларды тәмдерек піші, тағы да тәмдерек піші. Әмінде аны шиз тарту жуғыны да жеңіллештірі. Бірін сыпырып алдым, шип шизта таба, мәне деген таба. Енді Көкмара Саудия маркасы ол уақыт бен сынаған сауыт саба. Олығыз мақсус аның кибетлері де бар. Бар Көкмарада, бар Қозанда. Келесізді, аласызды, егізі қайтып пішіресізді, қыздырасызды. Саф? Бек зор рахмет. Бізден жеме? Рахмет. Hem sponsorımızdan. Ya, tamaşaçılar sizin huzurunuzda. Rahmetiniz, tilekleriniz bulsa. Kamera sizniki. Бек зор рахмет болады шақыруыңызға. Тапшыруыңызда енді мен 3-ші тапқыр болдым. Тапшыру өсе, хаман масштаблары зурая, деп ойлым, аудиториясы зурая. Мен генә хаман шулай. Сен біле келенесің бұғайым. Ябығасың хаман. Ашисың хаманы ябығасың.
TMTV каналына бик зур рәхмәт. Аларның бит әле туган көннәре, шул уңайдан туган көн белән дә тәбрик итәм. Ә инде тамашачыларны көтеп калам 15 апрель көнне TMTV премиясында күрешербез, Алла бирса. Алла бирса. Тагын бер тапкыр шушы тәмле көрәш тапшыруы аша яраткан тамашачыларыбыз белән очраша алуыма бик шатмын. Шакырган өчен бик зур рәхмәт. Булат сезгә. Килүгезгә рәхмәт. Рәхмәт безгә. Килеп сыйлаган өчен сездә дигән. Аннан соң Гөлназ рәхмәт. Сезгә рәхмәт. Яхшы көндәшләр булдыгыз, миңа калса бүген. Үзара менә концерт залларында гына очраша идек булай. Башка диде, башка төрле атмосферада очрашып аралашуга бик шат булдым. Рәхмәт бик зур. Исән сау булыгыз, хөрмәтле дуслар. Очрашырга насыйп булсын. Тагын бер кат рәхмәтләребезне ирештерәбез. Рәхмәт килгәнегез өчен, иҗади уңышлар теләп калабыз. Инде тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV телеканалыннан һәрдаим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Пока-пока.